артист болу хыялы, ул хәтле теге открытый булмады. Но кем булырым икән дигәчтен, артистка булырым дигән уй мине кайызлап торды. Это гордость. Это просто гордость, понимаете, что вот действительно есть такие актеры, которым действительно о них без конца можно говорить. Наживала, она очень прекрасный человек, она мягкая очень, добрая очень. Просто, знаете, она никогда даже голоса не повысила за все эти годы. Это точно ведь? Никогда. Она всегда улыбалась, всегда такая добрая. Ну, скажите, что она красавица, да? Она красавица, она всегда была такая, знаете, но уж если речь говорит, это что-то рапортует. Dime mine tangna alemine bugün bir mal koluma düşerge tıra. Ah anı kürsensin. Yok. Yok demesin mine tangna. Kalem kaşlı, sümbül şeşli, asıl telli, appak bilekli, şeker telli, şerbet süzlü, gülde yüzlü, ince dişli, ürkülüp güne tıra, tabbağım ürkülüp güne tıra, andilarını padişahlarda görmegen. Selam, selam. Ağla la bulut ağla. Mene Zengerşel Trayındı. Şimdi benim ol tarihi spektakl. Yaşlı da oynay başladım, uzak da oynadım, küp de oynadım degендей. Так что бар инде, карасаң. Арада бар инде. Спектакльләрне ул менә авыррагы була, эме җиңелрәге буладыр, эме яратканыгыз була. Ничек менә? Менә күрәсезме? Төрлечә була. Кайфың нинди булса, яратмаган, ничек арман инде бүген дип барасың да, шундый җиңеллек белән уйнап чыгасың. Ох, тагын бер кат уйнап чыгаргаймын дип уйлап куясың. Шуңа күрә ул кайфкә, настроениегә, окружениегә, иптәшләрнең карашына бөтенесе бәйләнгән шул кайфкә. Алар авылларында гел спектакльләр куйганнар. Әни Селидрия беренче театрда Биби уйнаганын. Шул хәтле яхшы уйнаган, ой, шәп уйнадың дип миңа әйтәләр иде. Ди авызларын ачып карыйлар иде. Менә шул кичкенә генә авыл, ул менә 1-2 урамлык авыл ул. Менә шунда бөтен авыл халкы җыелып, шушы бала-чагалар спектакль куйганын килеп карый торган булганнар. Үземнең бер-ике сүзем бар иде, бабай. Әйт, кызым. Кирәкмәс сүз әйтмәсеңне беләм. Кәгазь каләм үз кулыңда. Иң элек үзең белән киңәшергә телим. Сөйлә, кызым. Барышым да яхшы бара, бабай. Тик кышым җитте. Хөрмәттә без инде олы артистларның барысын да Нәҗибә падашалар рәтенә керә. Рәхмәт, иңезгә теләкләр инде. Яшьләргә аңа теләк белдерү, ышанычлы теләк булса күңелдә, ул иҗат бара да бара, үзеннән-үзе бара. Ул җиңел була. Не, ишетмәдеңме? Күрше уйланкаларның машиналарын арлап киткәннәр ди. Жак-жак-жаккадай саклап. Мин гөргөр икәүләрендә бигрәк ушым китеп карыйм инде. Аларны зур артистлар менән Нәҗибә апа сокланып карыйм аларга. Сезнең дә алар кебек менә шундый ук юл үтәсегез киләме, шундый менә иҗади юлны? Әлбәттә, зур артистлар шикелле әле юл шул гомерне алар шикелле үтсәң дигәндәй, мин мең кат рәхмәтле буларым. Ул 10 еллыкны тәмамлагачтан алар киткәннәр Казанга. Әни һәм 3 егет. Шуларның берсе инде безнең татар тамашасына яхшы мәгълүм булган Әсәр абый Шакиров. Казанга бик инде аларның барган юлларын алар кызык итеп икесе дә сөйлиләр. Казанга барганда Чаллы пристанендә аларга бер кеше очрый. Һәм әйтә:
Сіз балалар 10 классны бітіріп барасыздар инде, менә Казанда анда артистлыкка җыялар, ишеттегезме дип. Шуннан соң булар өчесе дә китәләр, бирәләр документларны. Инде анда бит башта творческий турлар бара. Менә шулар, шушы 4 бала арасыннан әни һәм Әсәр абыйны сайлап алалар. Менә шулай итеп алар ничек дип әйтсәң инде, очраклы дисәң дә, очраклы димәсәң дә, менә шушы рәвешчәләр барып эләгәләр Мәскәүнең Щепкин училищесына. Безне алдылар. Күрәсең ниндидер бер мәгънәдә ышандырганбыздыр инде. Чөнки Әсәр сөйләгәндә мин калтырап утырам. Мин сөйләгәндә Әсәр калтырап утыра. Башыңда бер уй кергән булса, ул ныклап утырган булса, тәки шул уй йөртә. Мин уже крәмсыман дип тә уйламадым инде. Барга кирәк, керергә кирәк, укырга кирәк. Нишлисең бит? Әле кире бит авылга кайтасы була кирә алмасаң. Худайның рәхмәте. Кирип киттек, укыдык. Аллага шөкер. Ул героиня уйнады. Мин геройларда уйнадым, мактаным дип әйтәм түгел, шуннан да ушулай булды. Потому что беренче кайткач спектакльдә яшьләр белән күрешергә тамашачы бик теләде. Шул вакытта көзгә шейләр дигән знаменитый спектакль булды заманында. Аны без әллә 304 ясап уйнаганбыздыр, ул героиня уйнады. Мин отрицательный герой Ренат Таҗетдинов уңай герой дип атала инде. Аны халык нык яратты, чөнки яшьләр белән яшьләрне күрергә татар Казан тамашачысы сагынган иде. Анда безнең усталыкларга түгел, монда ни актерлар кайткан икән дип. Анда Нәҗибә, анда Ринат, Равил, Әзгәр, башкалар анда, аннары Туфан Миннуллин, Роберт Батуллалар язучы булып киттеләр. Ул гаҗәеп студия иде. Шуңа күрә Нәҗибә шуның бер якты бер тиге иде. Toxtamadı mısın? Bizim de şu hafta sana rahmetler etmeye kırılmıydı. Hani için mina? Siz mesleğini de bilmeden bulup kalmasın. Nasıl söylüyorsun seni? Nasıl söylüyorsun? Alar bir basketbol onlarga jinalar, yarışlarga katlaşacaklar. Әсәр абый, хатын кыз белән ир-ат арасында шын дуслык булырга мөмкинме? Мөмкин. Чөнки монда әйтәсем килә әйтәм бит. Аннан безнең авыл да битте. Әтәниләр дә вафат булдылар. Монда килгәннән соң авыл урынына ул мине күз алдына китерәләр инде. Мин дә нәкъ авылны күз алдына китерәм, әйтәм Нәҗибә. Булдымы? Шушындый дуслык. Әйтәм бит, бик зур сөйнеш булды минем аның белән бергә булуым һәм театрда аның шулай талантлы булуга. Бөтен кеше әйтәдер, ул минем ни дип хатırım дип. Бөтен кеше әйтәдер, нигә Нәҗибәне кайтмыйсың? Нигә аныңна калдырып китәсең дип. Менә ул артистларда аны шулай торала бит. Имеш-мимешләр. Мимешләр алар аны белмиләр безнең бер авылдан икәнне. Буклы исемле иде, исеме халык телендә инде. Булай бик культурный дип сөйләсәң, Яңа Ташлыяр, Мөслим районыннан күчеп килгән нәни генә авыл, шул шактый озак безне үстерде. Авыл бит инде шушылай безнең бер урам инде ул. Хәзер юк инде ул авыл. Менә шуңа диагональле клубка чабадыр җаланаяк. Тумыйдыр якта. Дип куядыр якта, аннан битәйдә онытайдык. Әти-әниләребез гади колхозчы. Әти төрле эшләделәр. Нинди генә эшкә тотынсалар да, сезгә җитми инде, яхшы иттереп үтисез дип аларны бик мактыйлар. Алар тагын да үсенеп китәләр иде. Әти, әни безнең инде алар колхозда эшләгән. Мин туганда уже әти сугыштан кайткан, минем бәхетем өчен кайткан дип әйтә иде инде әнкәй. Нәҗибә апаның Мәскәүгә укуга киткәннән, соңгырга киткәннән, кем нинди һәм профессия алып кайтасын, авыл халкы сөйләшә башлагач, әнкәйгә инде авыр сүзләр дә ишеттерәләр иде, андыйлар да булмады түгел.
Azına da hatırımdan çıkmagan. Moskva üstünde. 3-4 tabın gana hatınlar uzdururmun degen edim. Ay nime karjasından bildi. Tabın uzdurganım yuğayı. Gimran Hacı Gazizesi Moskva üstünde 8 tabın hatınlar uzdurdu. Biznikinin homon ucuğa jitmey uzdurursun aledi. Örekinlerini Gimran Hacı Gazizesine 250 tönköge bik motor bik keng altın bilezik alıp koyduğum. Min özüme aytdım mena da bir altın broşka qaytsın. Qozanға келіп, әти біләнен кей сән шағында Нәжип апаның Ғалиәскер Камалның иске театрының бинасында спектакль қарадылар. Шундый начарырақ роль иде аның. Оңған қыз түгел, тәртипсізрәк қызны тәмәкіде тартып ала торган шундый героиня иде. Әти біләнен кей спектакль қараганда әнкәйнең йөзе бөтенләй бетте ди Нәҗип апа. Оңайсызланған инде, что баласаның шундый ул тырышып ойный инде, авыл кешесенә инде безнең ылгайган әти белән кәйгә ул бераз оңайсызрак булган инде, ялып утырганнар. Мин гомумән сәхнәгә чыгарга яраттым. Ниндине генә бирсәләр дә, мин ул материалны үземә сеңдерергә тырыштым. Ул минеке дип үземә үзем ышандырдым. Беренче роль Аяз Гыйлаҗевның кызы ашы җилләрдә. Бик яраттым мин ул үзекне, ул миңа якын иде. Ул как будто минем белән бергә яшәгән, мин анда катнашам, үзем кебек тыелдым. Мин аны шулай күз алладым. Ул бит тоже бик зур әйбер. Әсәрне мин үзем аша үзгәрдем. Ул минеке иде. Исәнмесез? Исәнмесез, апа? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Исәнмесез. Яраттыны әзрәк эшләгәнең мәлә иде. Юк, мин монда яратам спектакль. Монда яратасың эшләп. Шунда сәхнәдә. Кирәкле урыннарда шуларны эшләр менән дип уйлап та куясың инде. Рәхмәт, Уңышлар булсын. Яшьләр өчен өлкән буын артистлары нинди әһәмияткә ия сезнең өчен мәсәлән? Үрнәк инде. Үрнәк. Бер генә сүз, үрнәк. Аларга карап өйрәнәбез. Менә ул зур сүз әйтә инде. Бик үрнәк тә булып битеп булмый торган. Төрле вакыт була. Артист бит ул тоже тирбәлеп тора. Теге тигез урында басып тора алмый бит. Селкенә бит. Менә пружинны караатка бассаң. Менә шуның кебегрәк инде. Төрлечә була. Тирбәлеп таласың. Зал сине кабул итә икән, ул үзе уйната. Зал үзе, тамашачы үзе уйната. Ул бик зур ярдәм. Нәҗип апа үзенә хас бер аерым шәхес. Аның кебек кеше юк, аның кебек артист юк. Аның үз дөньясы, аның үзенең эмоциясы, андагы булган менә ул сәхнәгә чыга, ул сәхнәгә чыкканда давыл булып чыга, зур тау булып чыга, зур таш булып чыга. Ул бүтән дөньяны җәлеп итеп ала. Ул бик көчле шәхес, үзе буларак. Келіндім. Allah, нәрсейінді тоға? Келін, көп етіп бал білен қашық шығар әлі. Келін, келі дайдыңыш, әлігіне. Өзіме түгіл келін. Бүтмес мұндалар, бүтін ауыл балайы біздің ішін алдыңда. Келін, әріптәшім әйткан ішілі. Конфит жорамағын бігірек тұғын, бал. Конфит аша сәтті шауыртғана. Әміне, bol aşağısa işe ağırtın. Gelin arıp eşmedim. Şimdi bittiğinde ettin. Hanımda kızdırma. Sana bol aşağı atın. Uyuyun. Sen de. İslam'ın Nəcibə kayım. İslam Garayeva kayım. Nail'e digen Garayeva. İşte Garayeva. Nail'e işmi. Bari burada yerleşilgen bir Garayeva. Bu benim sahnedeşim, benim dostum. Sirdeşim diyerge de bulayın de. Sirdeşim, yaştan ok sirleşeydik, birbirimizin hallerini bilişedik. Min turgan jirde ul kızın Alfiyeni bakşağa jirtedri, şunda tağ başında geçiraşadri. Türlü vakitler buldu, lakin bizning orabız bir vakitte de buzulmadı. Teatrda gümümen dostlukni saklav big avuray bir ul. Men Nəcibəgə ömür boyu sıklandım min ona. Ул рухи яктан бик көчле кеше.
Нәҗип апа безгә бик зур үрнәк булды эшләгәндә. Аңа карап өйрәндек. Ул безнең кумир. Менә сәхнәнең йолдызы Нәҗип апа Ихсанова иде. Һәр вакытта да шушлай булып калсын. Зәңгәршәлдә ул беренче карчык, мин хәзер беренче карчык. Менә бит ничек преемственность поколений, поколение алмаша. Нәҗип апаның уйнавы аның үзенчәлекле булды, ә безгә инде Марсель абый куйганнан соң спектакльне Фәрит Бикшәнтәев куйды. Шуңа күрә Фәрит Бикшәнтәев без икенче төрле фаразлыйбыз бу спектакльдәге ишан карчыкларын дип. Менә үзегез нинди шундый. Анда гротеск күбрәге ул вакыттагы постановкада. Нәҗип апа безнең гротескның вершинасы. Ана, сезне Фиргавын тукымдарын ашка чакыра килгәннә. Әйе, барыгы. Нәсе, мине генә чакырдымы? Карт оста дигән, карт абыстаңны килсен. Сине генәдер инде. Син әнә үзеңне генә зиратта көтәләрде. Без укырга кергән елны, 61нче елны алар инде Мәскәүдә укып бетереп кайтып, театрда эшли башладылар. Нәҗибә инде кайтуга баш рольләрдә, төп рольләрдә уйнады, шәп уйнады. Һәм миңа укыган вакытта ук аның партнеры булып уйнарга туры килде. Мәсәлән, тормыш сырында мин Каюмда, ул иннанда героиня ролендә, Фатима ролендә иде. Мин шунда ук Нәҗибә ханымның шул кадәр ярдәмчелеген, кешегә йомшак күңелле булуын, иҗатта аның җәтләнеп, яратып эшләвен һәм хәзер әгәр миннән сорасалар, кемне үрнәк итеп куясыз, менә сез театрга шул кадәр бирелеп эшләүнең мисалы итеп дисәләр, мин һичшиксез беренче Нәҗибә ханым Ихсанованы атар идем. Тырайда кызым, тыр. Синең яшьтә булай озак яту килешми. Бигрәк иркә семьяда үскәнсең ахыры, авыр булыр яшәве. Ана ролен уйнау, ул бит бик катлаулы. Ул үзеңне узып, әле ана булып карарга кирәк, әле ана булу түгел, бала да булып җитмәгән. Мин бик иттем инде. Үземә күрә тырыш булдым инде, тырыштым. Минем әти-әни аларның гаиләсе, алар беренче чиратта сәнгать белән беркетелгән. Әлбәттә инде үзара аларның хисләре, мөнәсәбәтләре бар, ләкин беренче чиратта ул менә шушы сәнгатькә мәхәббәт белән беркетелгән. Шуңа күрә ул бәлки аларга менә кайбер көн күреш ваклыклары аша узарга ярдәм иткәндер. Чөнки алар шул катлы икесе ике төрле кеше. Әгәр дә алар башка профессия кешесе булсалар, менә мин шулай уйлап куям да кайсы вакыт, бәлки алар бергә 3 көндә тормаган булырлар иде. Ләкин менә шушы сәнгатькә, мәдәнияткә булган мөнәсәбәтләре, мәхәббәтләре аларны бер-берсе янында тоткандыр. Туфан гел эштән торды. Өйдә утырдымы, күзлеген киеп инде, язып утырыр дидем. Вак, әле шрифты да бәләкәй, вак. Аны мин дә күреп бетерә алмыйм. Ул күзлек белән язадыр инде. Ул барыбер зур итеп күрсәтмәй бит инде. Бик Туфан тырыш булды. Молодец булды. Ул үрнәк булды миңа. Шушы көнгә хәтле ул минем өчен үрнәк. Һәрбер ират шулай булсын иде әле. Ул бит мине яшәргә дә өйрәтте. Ул бик тормышчан иде. Тормышны күбрәк аңлый иде. Әйтеп күрсәтәдер, ул миңа больше барып җитә иде. Искиткеч гады иде, искиткеч. Аларның гаиләдә сөйләшүләре үзләренә күрә бер төрле. Алар һәр темага тулайым менә Әлфия оныклары белән жизни шундый зур глобаль проблемаларга кирип китеп, матур итеп сөйләшәләр, киңәшәләр иде. Мин даже аларның оныкларына да, аларның
аң зихиннәренә дә шаккатып шул дәрәҗәдә сөйләшә идем аларның. Нәҗибә апа белән сөйләшкәндә уртак темалары аларның инде бигрәк тә инде спектакль, театр, бөтен тамаша, ничек бөтен Татарстанның мәдәнияте буенча нинди проблемалар, нәрсәләр бар, алар уртага икесе бергә сөйләшәләр иде һәр вакытта да. Алар белән гаиләдә утырып сөйләшү минем өчен бик күңелле иде. Бер вакыт әнинең 40 яшенә әти каядыр иде. Әти телеграмма җибәрде туган көненә. Старуха, өндәү билгесе, поздравляю. Әни шул хәтле гарләнде, мин сиңа нинди старуха булыйм дип. Шунда ул бит инде аны бит татарча алмадылар ди телеграмманы. Мин сиңа язмакчы идем ди, карчык кытлыйм. Туфан бик яратты кызыбызны. Алар бит икесе игезәк кебек иде. Шошалар, шош иделәр. Бер вакыт эшкә барам. Эштә безнең вахтер бер хатын бар. Минем кызым ул вакытта 18 яшь, матур. Бу ул миңа әйтә: "Ой, сезнең кызыгыз шундый матур, шундый матур." Шуннан соң, менә сезнең әниегез дә шундый матур, шундый матур. Шуннан соң я карап торды да, сез әтиегезгә ошагансыз ди. Мин һәрмәне кайттым да әтигә сөйләдем. Әти мен җине тыңлап торды. Мин нәрсә ямсызмыни диде. Мин дә аңа ул хәтле авыр булыр дип уйламаган идем. Ләкин әнигә бик авыр булды. Беренчедән ул әти белән яшәгәндә ул ничектер үзенә үзе хуҗа иде. Әти тормышның бөтен ягын кайгыртадыр. Әни безнең гомердә белмәде продуктовый кибет кайда безнең, базар кайда безнең. Базарда ит күпме тора, бәрәңге күпме тора. Анда нинди ярмаларны ничек саталар, ул аларны берсен белмәде. Ул әйберләрне һәр вакыт әти кайгыртып торды. Һәм әти китеп баргачтан ул менә тулысынча бу дөньяда ничек яшәргә икәнен белмичә калды. Шушында чыгып, шулай иттереп таянып торулар, ул зур бәхет иде. Чыгып шушылай иттереп торасың да, тамашачы залына карап торасың да, йөрәк сразу бер титә башлый, уйныйсы килә башлый. Менә көч бирә, дәрт бирә. Каярдан үсеп җитә диген син малайлары. Sen kızlar өлгергәчтән малайлар үсәй. Тоже мне сказал. Кызлары. Әнкәй аны кат-кат сөйлидер инде. Кызым, син бәхетле, бик бәхетле булырсың, Алла бирсә дип, миңа кат-кат шуны амин дигән, фәрештәнең амин дигәненә туры килсен кебек әйтә иде. Мин аны шулай кабул итә идем. Чынлыкта мин аны нык бәхетле кеше дип саныйм. Менә чөнки уйлап карагыз, 20 йортлык авылдан, әле ул авылга мине кайтарганда да анда электр юк иде, анда керосин лампалар иде. Менә шушы 20 йортлык авылдан Мәскәүгә хәтле бар. Мәскәү бит ул Казанда түгел. Мәскәүгә хәтле бар, шунда укы. Камал театрына сине эшкә алсыннар. Ул менә һәм анда бит ул теге ничек дип әйтим инде, теге кушать подано дип кенә чыгып уйнамаган. Ничаклы менә санадым, без аны буклетін чыгардык күптән түгел. Камал театрында гына ул 106 роль уйнаган. Ул телевидениеда һәр вакыт төшәдер. Аны шушы радиода, аны кеше урамда таный иде менә. Хәзер дә таныйлар, кулларыннан тотып мәхәббәт аңлата башлыйлар. Ул бит менә бер яктан ул менә
артист кешегә менә сине шулай таныйлар икән, яраталар икән, ул бит инде иң зур бәхет артист өчен. Менә шатбыз, сезне исән сау күрүебезне шатбыз, Нәҗибә ханым. Әле менә каушап килдем әле бу спектакльгә. Чөнки сезнең чорда шундый биек артистларыбыз уйнаган иде бу рольләрне. Яшьләр менә хәзер яшьләр ничек булдырыр дип менә каушап килдем бу спектакльгә. Алларга салкынайга. Әле сез уйныйсызмы бу спектакльдә? Зәңгәшәл бит. Әйе. Чыгып керәм әле. Бик әйбәт. Чыгып керү бик әйбәт. Бик әйбәт. Чыгып анда утырып калырга кирәк. Әйе, бик әйбәт. Низге теләкләр сезнең һәр барчагызга да. Сезгә достым. Хәлләрегез бар? Яхшы, әйбәт. Мин сезне 57-нче елда бер карадым инде. Менә бит борынгы. Бик күптән монда мен кубырлар курсында канчагында карадым. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Тагы күрешергә насыйп булсын дип. Biz кечкенәдән сезнең театрларны күреп үстек, шуңа күрә хәзер дә бик яратып йөрибез театрларны. Сән сау булыгыз. Аллага шөкер. Сән сау булыгыз. Күп уйнагыз.